Татарстан Республикасы президенті Рүстем Миңнеханов Өзбекстанда бірнеше ішлеклі ұшырашу уздырды. Чирчик технопаркын ашуда катнашты, дәүләт җитәкчесе Шәүкәт Мирзиев белән хезмәттәшлекне үстерү турында фикер алышты. Үзбәкстан белән Татарстанны күптәнге тарихи, мәдәни, сәүдә-икътисади элемтәләр бәйли. Ике республика рухи яктан якын. Монда дәүләт җитәкчеләренең өлеше зур. Соңгы 5 елда мөнәсәбәтләр тотырлыклы рәвештә ныгыды. Узган ел товар әйләнеше 200 миллион долларга якын булган. Рөстәм Миңнеханов Шәүкәт Мирзиевка Үзбәкстанда уңышлы эшләүче Татарстан компанияләренә ярдәме өчен рәхмәт белдерде. Хезмәттәшлек үсә. КамАЗ, Татнефть, Химград, Юлас, Казан моторлар төзү берләшмәсе, Татхим фармпрепараты, Позис актив эшли. Мы сегодня обсуждаем вопросы импортозамещения. Это, наверное, самый актуальный вопрос. И во многих этих вопросах Узбекистан мог бы быть нашим партнером, в том числе для Российской Федерации. Чирчик химия индустриаль технопаркын ачу хезмәттәшлекне киңәйтүгә зур өлеш кертергә тиеш. Ул Татарстан Химграды белән Үзбәкстан партнерларының уртак проекты. Беренче резидентлар Татарстанның 3 компаниясе. Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан премьер-министры Абдулла Арипов белән очрашуда башка зур компанияләрнең проектларын тәкъдим итте. Сүз КамАЗ йөк машиналарын, автобусларын, электробусларын, Түбән Кама шин компаниясе продукциясын китерү, Татнефть автозаправкалары челтәрен киңәйтү турында барды. Хезмәттәшлекне киңәйтү буенча документларга кул куйдылар. Шул исәптән Иннополис вәкилләре белән дә. Анда цифрлы трансформация өлкәсендә белгечләр әзерлиләр. Татарстан президенты Үзбәкстандагы татар җәмәгатьчелеге вәкилләре белән очрашты. Алар 300 меңгә якын кеше. Рөстәм Миңнеханов Идел буе Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуын бәйрәм итүгә Бөтендә татар конгрессы съездына чакырды. Көзен Үзбәкстанда татар кызы конкурсы финалы уза. Фанис Мөхәммәтов, Эльмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары.